Who is the loved one? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. To Allah is our return. Xayrli kech, hurmatli televizor qarovuchilari, siz iymon va axloq topshiruvining shiratdagi chiqarilishini qoraysiz. Bugun biz Rahimli masjidida mening ankamadashim Ilhom Hazrat Minnag'aliyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. İlham Hazret, biz bugün ışkırı temasına toxtalırız, jinler temasına. Әлеге темага инде безнең бик күп нәшриятчыларыбыз да багышланган иде, әмма халыкка ул тема кызык һәм халыкның тагында күбрәк мәгълүмат беләсе килә. Шуңа күрә бүгенге темамыздагы ышкыру jinler темасына тоxtalырбыз. Иң элек шуны сорыйсы килә, сезгә ышкыртырга мөрәҗәгать итүчеләр бармы? Әлбәттә, ышкыртырга мөрәҗәгать итүчеләр бар. Алар инде күбрәк балаларны ышкырталар, балалар авырып китә дә, йоклый алмый, йокысы алышынды дип инде, төрле шундый очраклар булып тора инде. Күбрәк шул балаларны ышкырабыз. Нинди очракта ышкыртырга мөрәҗәгать итәләр? Шул әкрен жин темасына кирип китәбездер инде. Нинди сәбәпләр белән киләләр ышкыртырга? Менә әйтеп үткәнебезчә, шул балалар белән алар борчыла бит инде, я төнне йоклый алмый, я саташа, я йокысы алышында дип инде, менә шундый сәбәпләр белән. Я җылый дип инде, менә балалар кисезләнә дип борчыла дип инде. Ышкыртырга килергә тырышалар, һәм инде файдасын да күрәләр, нәтиҗәсе дә бар. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән Кәримдә, Коръәндә сезгә шифа бар дип, безгә күп аятларда әйтә, шифа, иман китергән кешеләргә шифа бар дип инде. Менә шу ышкыртырга килүчеләр Аллаһ Тәгаләгә ышанып, Коръәнгә мөрәҗәгать итәләр икән, Коръәннән шифа диләр икән, инде бу иман билгесе. Әйтүчеләр бармы, менә миңа җин иелешкән төсле, шуңа күрә ышкырыгыз әле мине дип. Менә бу мәсьәләгә килгәндә, җиннәр дигәндә инде бик сак булырга киңәш итәм. Чөнки җиннәр бар, җиннәрнең цивилизациясе, кеше цивилизациясеннән алда, ул менә безнең күзлектән караганда параллель дөнья дип тә әйтәбез аларны, җиннәрне. Без аларның дөньясына керә алмасак та, алар безнең дөньяга кереп, кешеләр арасында алар безнең белән хәтта идарә итә алалар, кешегә керә дә алалар. Әмма җиннәрдән дә сакланырга кирәк. Аларның иман китергәннәр мөселманнары да бар, мөселман булмаганнары да бар. Алар инде кайберләре шуннан да кешегә тәэсир итеп, аларның иченә кереп урнашып, алар белән бергә яши һәм кешегә бик комачаулыклар тудыралар. Әмма кай вакытны менә ышкыртырга килүчеләр була бит инде, җин кермәде микән дип төрле сәбәпләр белән. Без аны берничек тә тәгаен әйтә алмыйбыз. Җин кергән һәм җин кермәгән дип тә әйтә алмыйбыз. Аны күрә инде, әгәр дә ышкыртырга тели икән, ышкыртып дуга укыгач, дуга бит инде ул төрле зулымнардан, төрле авырулардан, шул җин керүдән дә, шул тен авыру, рухи авырулардан да давалый торган Коръән аятлары бар. Менә бу җин ияләше ул балаларга ияләшә аламы, әллә инде зурларга гына ияләшә аламы? Җин балаларга да, зурларга да ияләшә ала, нәселгә дә керә ала. Буыннан буынга, нәселдән нәселгә дә шулай саклана ала. Җиннәрдән бик сак булырга кирәк. Әмма ышкыру темасы булганда инде җин темасы белән генә бәйләргә ярамый ышкыруны. Җиннәр белән артык мавыгып та китергә ярамый. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, сакланганны саклармын ди. Кеше нәрсә уйласа, шул була дигән әйберне бөтенебез беләбез. Мысли материализуется дип әйтәләр. Әгәр кеше җин турында уйланып йөри икән, ул җинләнергә мөмкин шуннан да. Шуңа күрә алар белән бик уйланырга, аларга нык бирелеп китергә ярамый. Аллаһ Тәгаләгә тапшырылып, бисмилләһне әйтеп, тәһарәтле, чиста, пак йөрсәк, гыйбадәтләребезне үтәсәк, җингә урын калмый, җиннән саклануның чарасы шул. Аннары ышкырырга килгәндә дә, менә ышкыртырга дип хәзрәтләргә килү, мәчетләргә килү,
караганда үзеңне үзең өшкерү күпкә хәерлерәк. Чөнки күпкә хәерлерәк Пәйгамбәрбез дә шулай эшләйде. Пәйгамбәрбез үзенең заманында өшкерү башкара иде үзенә үзе авырып киткәннән түгел, профилактик чара буларак. Әйтик, ул 3 тапкыр менә ахыргы Коръәндәге ахыргы 3 сүрәне Ихлас, Фалак һәм Нас сүрәләрен укып, кулына өреп, төкергән кебек өреп, бөтен тәненә буе җиткән кадәр сыпырып чыга иде, йокларга ятыр алдыннан. Һәм шуны ук инде Гайша радиллаһу анха Гайша набызга дагы куша иде, әйдәсендә шулай эшләде дип инде, авырып киткән вакытта инде шулай эшләде. Әлбәттә, Пәйгамбәрбез башка төрле дугалар белән дә эшкерә иде үзен. Башка төрле, әйткәнебезчә, ул профилактик чара буларак эшләде моны. Әмма менә Коръәннең ахыргы 3 аятлары ингәннән соң ул башка дугаларны кулланмый башлады һәм шушының белән генә эшкерә. Менә безгә дә инде иң хәерлесе менә шу Фатиха сүрәсе белән эшкерү бар. Фатиха сүрәсен укып, хәтта ялан чаккан, зәхмәттән котылганлыгы турында да бар, менә риваятларны беләбез. Һәм инде Аятул Курси укып, 3 мәртәбә шушы Фатиха сүрәсен, Аятул Курсине укып, Ихлас, Фалак, Нас сүрәләрен укып, үзеңне үзең эшкерү иң хәерлесе. Бигрәк тә профилактик яктан, менә врачлар да әйтә бит инде, ширне давалаганга караганда аңа профилактика үткәрү хәерле. Монда да шулай. Үзеңне үзең эшкерү. Аннан соң менә мәчетләргә киләләр эшкертергә. Кайбер кеше мәчеттә булсын, өендә булсын эшкерү белән шөгыльләнә икән, әгәр дә ишетәсез икән, фәлән җирдә бик яхшы эшкерүче бар икән дип, бик сак булырга кирәк. Чөнки бу кешеләр нәфескә бирелеп, үзләре бозымга кирип китергә мөмкиннәр, бозым салучылар, хәтта җин белән эш итүче эшкерүчеләр бар, Алла сакласын. Үзләре дә нәфескә бирелеп, үзләре шундый бозым салып, аларга килеп торсыннар, йөреп торсыннар, менә шундыйлар бар, Алла сакласын. Шуңа күрә иң хәерлесе үзеңне үзең эшкерү. Бу инде акчашлау теләге белән дәгән шулай эшкерүчеләр күбәеп киткәндер. Ник менә бит инде кеше бит инде эшкертергә барган кеше акчасын тыгып бара. Әйе. Ну акчасын тыгып килгәч инде ул хезмәт итте, вакытын бүлеп бирде дип акчасын түлде яңа. Менә шу акча түләү җиңел генә акча керә. Гел җиңеллек дип тә әйтмәс идем, эшкерү ул җиңел әйбер түгел, чөнки шуннан да бозым, җин кергән очраклар булса, ул җин бит әле аннан чыгып, шул эшкерүчегә дә тәэсир итәргә мөмкин, аңа зыян салырга мөмкин. Аңа күрә ул җиңел түгел. Аңа күрә аның хезмәте түләнергә дә тиеш инде. Әмма менә шушы ул алуы да аның рөхсәт ителә шәригатьтә. Әмма нәфескә бирелеп, аны кәсеп итеп, гел шуның белән генә шөгыльләнергә ярамый. Чөнки Пәйгамбәрбез заманында алай эшләмәделәр. Кем Коръәнне укый белсә, кемгә мөрәҗәгать итсәләр, мин эшкереп алдым, һәр эшкерә иде. Аерым бер кешеләр төркеме түгел. Мисал өчен, әти мин эшкерә дип бала әйтә икән, әтисе эшкерә, әни эшкерә, әнисе эшкерә, әби эшкерә, әбисе эшкерә. Я күршесе кемдер менә эшкерә, укый белә, эшкерә инде. Монда инде Коръәнне дөрес итеп уку кирәк. Әгәр дә хаталы укысаң, бәлки теге җин кергән булса, җин дә вакытлыча чыгып торыр. Һәм инде менә бу хаталы укып, ул теге җин кешеләр белән уйныйгына кәсеп итә башлый, җин дәген үзен кызык ясап, тамаша ясап инде бер чыга, бер керә. Аннан соң айлар буе йөри кеше. Әле бит аның икенче ягы да бар, менә эшкерүчеләрнең инде кәсепкә әйләнгәч, аңа кемнеңдер авырып килүе кирәк. Кемдер килеп торуы кирәк, ул көтеп тора. Һәм инде әле кайвакны менә ишетергә туры килә. Менә безгә дә эшкерүче ди, 1 ай йөрергә кушты ди. Кайын алып әйтә ул, 1 ай йөрергә кушты. 1 ай йөргәч акча күп керә шул. Менә шул ягы да бар. Инде Алла сакласын. Менә бүген эшкерергә дип килделәр икән, бүген эшкереп җибәр. Иртәгә дә кил, берсе көнгә дә кил, 1 ай буе йөр дип инде кешеләрне андый нигә ярамый, алай эшләргә ярамый. Чөнки шифаны Аллаһ Тәгалә бирә, без укып, сәбәбен кылабыз, Коръәнне дөрес иттереп укып, Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, ихлас булып, Аллаһ Тәгалә менә безнең ихласлыгыбыз өчен, шушы эшкертүченең ихласлыгына күрә ул даваны бирә, я бирмей. Шулай ук сез әйтеп киттегез, әти әниләргә дә мөрәҗәгать иткәннәр эшкерәләр менә дип. Димәк, әти әниләр дә балаларын эшкерә ала үзләре. Әлбәттә, иң хәерле эшкерү, иң
тәэсирле өшкерү, әти әнинең баласын өшкерүе, баласының әти әнисен өшкерүе, туганнар арасында булган өшкерү иң хәерлесе. Әлбәттә, үзеңне өшкерү турында әйтеп тә тормыйбыз. Үзеңә теләгән кадәр син ничек тели аласың? Менә авырып киттең. Сиңа кем тагын тели ала, үзең теләгән кадәр сиңа шифаны. Шулай бит инде. Шулай булгач, иң тәэсирле, иң үтемле өшкерү ул үзеңне үзең өшкерү. Һәм туганнарыңны, якыннарыңны өшкерү. Әмма бу өшкерү дугаларын яттан белмәсәң, аны укып өшкерергә мөмкинме? Мөмкин һәм Коръәннән карап, аятларын карап, дөрес иттереп менә укыйммы, аны тикшертеп, алай укырга да мөмкин, карап өшкерергә дә мөмкин, чөнки без аны дөрес иттереп укырга тиеш. Әле ул хәерле дә, әгәр дә без шикләнәбез икән, үзебезнең дөрес итеп укый алмавыбызда, без аны карап та укый алабыз. Өшкерелә торган кеше нинди нәрсәләр тоя менә үзен өшкергәндә? Мәсәлән, аннан җен ялешкән икән, тоямы аның ничектер җеннән чыкканын сизәме? Ул төрле кешедә төрлечә була. Кайбер кешедә ул сизелмичә генә чыга, кайбер кешедә сизелергә мөмкин. Кайбер кешедә инде менә аны тәгаен әйтеп булмый, җен чыкты дип тә. Кайбер кеше менә мин күрәм ди. Бәлки аны менә шайтан килгән, менә өшкерергә тотына, шайтан килгәндә, шайтан күзенә күренә башлый, менә мин бу кешедән җен чыга дип. Теге кеше әле вата җимерә, дөрес иттереп укымый да торгандыр. Менә шайтырып шайтан күренә дә инде, теге кешегә әзрәк җиңеллек килгән шикелле була инде, чөнки теге кеше ышана бит инде, килгән ул даваланырга дип. Менә җен чыкты, күрдем ди. Шайтырып ышанып, шушы вәсвәсәгә бирелеп, кешеләр шайтырып йөрсеннәр, үзләре генә бер нәрсә эшләмәсен, кемдер аларга укысын, вата җимерә укысын, шунда хаталы укысын дип инде шайтан бит шагып килгәннән соң. Менә шушы ягы да бар. Шуңа күрә мин киңәш итәр идем. Бик менә миңа шундый фәлән шир кергән, миңа күз тимәде микән, миңа фәлән булмады микән дип җигерә өшкерүчеләрне эзләп йөрергә дип әйтмәс идем. Иң хәерлесе үзең өйрәнеп. Чөнки менә Коръәндә дә әйтелгән бит, Коръәндә әйткән 82-нче аятта без Коръәнне мөэминнәр өчен шифа ва михрибанлык, мәрхәмәт булганны индердек. Зулым кылучыларга исә хәсрәттән башка ул һич нәрсә истәмәячәк дип әйтә. Ягъни мөэминнәргә, иман китергән кешеләргә шифа бирә. Иман китереп, иң беренче без иманга килергә тиеш. Аллаһ Тәгаләне танырга тиеш, ихласлы ышанырга тиеш. Әгәр юк икән, юк Аллаһ Тәгаләгә ышанмыйбыз, яра менә муллага барамда, өшкерүчегә барамда, ул өшкереп җибәрә дә, шул тиресәм шул җитте, минем дин тотырга вакытым юк дип яшибез икән, бу инде ялгыш фикер. Менә ул безнең шайтан белән шайтан катыша, ул өшкерүгә дә һәм инде шайтан безгә күрсәтә, менә сиңа шифа килгән шикелле дип, ул тәэсир итә шулай иттереп, һәм инде нәтиҗәдә кеше күпмедер вакыттан тагын авырып, тагын килә, шулай иттереп йөриләр. Менә бу кеше инде мин өшкердем, минем шифа тиде дип инде ул хавалана башлый, минлекләнә башлый, үзенә үзе соклана башлый, менә минем шифам тия икән, файдам тия икән дип. Әмма шәригатьтә харам булган юл белән файда күрергә Аллаһ Тәгалә тыя безне. Харам булган юл. Ягъни ничек ул харам булган юл? Менә бигрәк тә Аллаһ сакласын, өшкерүчеләр күрәзәчелек итә башласа, әгәр дә өшкерүче менә ничек аерып була моны? Әгәр дә өшкерүче янына килгәч, ул әйтә башласа, сиңа фәлән хәтле көн йөрергә кирәк. Монда инде шикләнергә. Каян белә ул фәлән хәтле көн йөрергә кирәген? Әүлия түгел бит, пәйгамбәр түгел бит ул. Без Аллаһ Тәгалә белдергәнне генә беләбез. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә белдермәгәнне ниндер кирип китәбез икән, безгә димәк шайтан безгә пышылдый колагыбызга, аңастыбызга, подсознаниегә. Шуңа күрә менә бу әйберләрдән сак булырга. Берсе, икенчесе инде сиңа күз тигән, сиңа җин кергән дип тәгаенләп әйтә башласа, каян белә? Аны беркем дә белмәй. Җин кергән, күз тигән дигән әйберләрне без аны белә алмыйбыз. Җин кермәде микән, күз тимәде микән дип теге шик белдерә алабыз. Әмма теге җин кергән дип кистереп әйтеп, кешене куркытып, кешене пошаманга салып, инде аны һәр даим теге өшкерүгә йөртә торган иттереп, алай иттереп ярамый. Инде аннан соң инде җин керә дә керә инде. Менә шайтан керә, шайтан, җин, алар бер бит инде, бер кавымнан. Алар бит инде шушы эшкә, менә шушының белән шөгыльләнеп,
mavıgıp yatsınlar, kişi Allah Teala'ga namazga basası orunga şayttırıp yersinler, şayttırıp nindi probleması olsa üçkürüşçilerge, küredeşilerge yersinler deyip şeytanның bütün tırışlığı şuşu bulaydı. Ankara bu işlerden bir sok bulurga gerek. En hayırlısı etkenibizse özün şükürü, gailenin şükürü, özün imanda bulup, dualarını okup, profilaktik yüzünden ayetler okup, yıklarga yatkanda ayetli kürsüler okup yatırga gerek. Her vakitte təxəratlı şista pak yerige gerek. Şista kişiге jin tesir ete almay, jin koşa, şeytanlar koşa, feriştiler saklı turgan bula, təxəratlı usulda şista pak yerige gerek. Şulay гына sizge эшкиртергә йөрүчеләр бар дидегез. Башка дин вәкилләре килә аламы эшкиртергә? Эшкиртергә ничек дип әйтергә кирәк? Бөтен кеше килә ала. Ул башка диннәрнең үзләрендә дәгән үзләренчә эшкирү, дуга кылу тәртипләре бар. Әмма безнең мөселман буларак бөтен мөселман кешеләрне мөселман тәртибе буенча, ислам дини тәртибе буенча өйрәтәбез. Менә Коръәндә әйтелгәнчә, иман китергән кешеләргә шифасы бар Коръәннең ди, әмма иман китермәгән кешеләргә ул ди зулым гына булыр ди. Ягъни нашар тәэсир итәргә мөмкин. Аларның ягъни Аллаһ Тәгаләгә ышанмаган кешеләрнең күфрлеген генә арттыра дип аятлар турында әйтелә. Иманлы кешеләрнең иманын арттыра, күфрләрнең күфрлеген арттыра дип. Шуңа күрә инде әгәр дә килә икән эшкиртергә, ул кеше иман китергән булу кирәк, иман китерү кирәк. Мөселман булу, аларга менә исламның тәртипләрен аңлатырга кирәк. Шушылай эшләгәндә инде менә безнең эшкирүебездән файда була, кешенең дин юлына басуына сәбәп була. Менә бу әйберләрне онытмаска кирәк. Инде әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Булган мәгълүматларны яңадан яңарттык, яңадан яңа белемнәр тупладык. Киләсе очрашларга кадәр хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, явыз яманнардан сак булык, исән-мин булык, сау булыгыз. Хәләл мөселман кешесенә ашарга яраган ризык, кылырга яраган эш гамәл. Ул әдәм баласының тормышының барлык өлкәләрендә дә, эштә, ял итүдә, кием, гаилә һәм эш мөнәсәбәтләрендә, төрле хезмәт күрсәтүдә кулланыла. Дөрес яшәргә өндәүче хәләл кибетенә рәхим итегез. Сатуда хәләл ит ризыклары, шәригать кануннары буенча тегелгән киемнәр, бизәнү әйберләре, исле майлар, булар барысы да сезнең өчен. Дүшәмбедән кала атнаның һәр көнендә 8 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр эшлиләр. Адресы Мамадыш шәһәре, Тукай районы, 18-нче йорт, Базар янәшәсендә. Who is the loved one? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. To Allah is our